Ассаламу алейкум, қардаштар. Абдул-Мухсин Әл-Бадр шейхтің китабын давам етеміз. Тез генә башлап ебәрдек тә, Ойлап қойдым, бұл китап тез генә бөтіп қойса, бик үк яхшы булмастыр ул, шуға күбрәк аңлатырга тырышырбыз иншалла. Ләкин барыбер нимә язылган ошо китапта, барыһын да укырга тырышайык. Артабан туктаган yerебездән дәвам итәбез. ومثل هذه المجالس المباركة لا بد للمسلم أن يصبر نفسه عليها. Бик кызык әйтелгән. Һәм ошыга охшаш мәҗлестәргә мөселман үзен өйрәтергә тиеш. Ягъни ошындый мәҗлесләрдә утыруда ул өйрәтеп үзен сабыр итәргә тиеш. Бұл ысынлап та мөһим, кардәшләр. Ни өчен дигәндә, еш кына моны безне шайтан тарткылай, тигеләй булай. Берәй әйдә утырып алайык әле, кардәшләр, изгелек турасында, Алла Тәгаләнең дине, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям тормышы, кыска менә шундый матур, яхшы, кирәкле нәмәләр турасында һөйләшәйек дисәк, нисектер кеше тизрәк кайту, касу ягын эзләй башлай. Бұл бик сәер мәсьәлә. Минең аңлавымча, кешене шайтан тарткылай. Шуға, әгәр берәй изге, яхшы мәҗлес күрәһегез икән, теге дәрестә укынык бит инде, ошондый бәрәкәтле мәҗлес, Алла Тәгалә үзе дигән мактана, фәрештәләр алдында ошо мәҗлестәр менән, менә шундый без әгәр урындарга барып эләкһәк, сабыр итеп, ошонда утырып, әзрәк файда алырга тырышайык. Ва ан яктати'a лаха мин вактихи хатта ястафида ва янтафи'a. Һәм үзенең вакытын мөселман ошондый мәҗлестәр өчен бүлһен, үзенең менә бунда язылган, үзегезнең вакытыгыздан тартып алыгыз, кыркып алыгыз, ошондый мәҗлестәрдән файда алырга тырышып. Ва илля иза кана лахиян منصرفا منشغلا مكبا على أمور دنياه التي لا تنتهي فلا يتهيأ له معرفة الخير. Юкһаты ул мына лаһи мунсариф булар бөтәһе бер мәгънә, кеше барыбер әүрәй икенче эштәргә, үзенең дөньяһына, мына әйтәйек, монда мукиббан дигән сүз кулланылган, ул башкорт телендә дә бар. Мукиббан кайдалыр мына башы хугып, кайдалыр сыгып китә бит инде кеше, Ләкин яхшы якка сыгып китмәй, ниндидер дөнья артыннан кывып, югереп, әллә кайда кеше сыгала китә, һәм яхшы нәмә өйрәнер өчен ул үзенә вакыт, мөмкинлек тапмай. Ла ятахайя лаху ма'рифатул хайр. Ул яхшылык өйрәнергә мөмкинлек тапмай. Еш кына була ул безнең менән дә. ومعرفة السبل التي يصل من خلالها إلى الخير. Һәм шулай ук изгелек юлдарын белү өчен ул мөмкинлек тапмай. Бұл, кардәшләр, безнең бөтәбездә дә була дип уйлыйм мин. Без Коръән укырга өйрәнергә кирәк. Юк, вакыт юк. Әйдә утырып алайык, мәсьәлә һөйләшәйек, изгелек, дөрес нәмәләр турасында. Юк, мына мин хәзер өйгә кайтам, монда гаилә, катын көтү утыра һәм башка. Һәм кеше һәр вакыт ниндидер ошо югерештә, әллә кайда дөнья артыннан югереп тигерү. Матур изгелек, бәрәкәт китерә торган мәҗлестәрдән Алла Тәгалә үзе үк хокланган, горурланган урындардан ул кайдалыр касы урын эзләй бит инде. Ва илля ма юрдиллаһ тәбарәка ва тәгалә. Алла Тәгаләнең ризалыгы китерә торган нәмәләрне өйрәнмәй кеше. وفي مثل هذه المجالس يتم التوجيه وتأتي الموعظة وتحصل الذكرى. Ошондый мәҗлестәрдә без тәүҗих дигән нәмә алабыз. Тәүҗих ул синоним бар, иршад, ягъни кешене кайдалар юнәлтү. Без юнәлтү көсөн алабыз ошондый мәҗлестәрдә. Утырып алдык, мәсәлән, мөселманнар менән һөйләштек, ниндидер файдалы нәмә ишеттек, Бұл безне яхшы дөреслеккә юнәлтә. Ниндидер без вагаз, мәүиза тиелә бунда, ишетәбез бит инде. Һәм нимәнелер хәтерләйбез, онытылган нәмәләрне. Мәсәлән, яһәннәмнең нитиклем куркыныч нәмә булганын
Яннаттың нитиклем бөйүк нимәт булганын да без хәтерләйбез ошондый мәҗлесләрдә. وإيقاظ القلوب والتوجيه إلى أبواب الخير. Безнең йөрәкләребез терелеп китә. Һәм без изгелек ишекләренә юнәләбез. فينتفع الناس ويستفيدون فوائد عظيمة. Һәм кешеләр файда ала, үзләренә ниндидер бөек яхшы файдалар табалар ошондый мәҗлесләрдә. أما الموضوع الذي نحن بصدد الكلام عنه فهو عن إقبال شهر رمضان. Артабан бұл төп мавзук, төп темаға күсә. Ошо шейх без әле һөйләшкән мавзук, тема ул Рамазан айының якынлашуы. Ошо китап дип атала бит инде. Кад жаа шахру Рамадан, мана Рамазан айы килде дип атала бұл китап. Без мана ошоның турында һөйләшергә йыйнабыз. وكما تعلمون أنه قد بقي على دخول هذا الشهر المبارك أيام معدودة. Һеҙҙең белеүегеҙсә, был айҙың килеүенә бер нисә генә көн ҡалды. ثم يطل بخيراته العميمة. Шунан ул килеп инәсәк, үҙенең бөйөк изгелектәре менән, безне тулыһынса ҡаплай торған изгелектәр менән ул безгә килеп инәсәк. Ошо Рамазан айы. وأفضاله الكريمة, үзенең фазиләттәре менән, وبركاته المتوالية, бер артлы безгә улашкан бәрәкәттәре менән килеп инәсәк. فشهر رمضان قد أقبل. Мана шахр Рамазан айы якынлашты. وإقباله لدى المسلمين له شأن عظيم. Һәм был айдың якынлашуы, ҡәрҙәштәр, ул ҙур эшкә, ҙур көскә эйә. Шан тигән һүҙ ул башҡорт телендә лә бар. Шан тигән һүҙ дан тип тәржемә ителәр бит инде. Уның даны ҙур, уның шаны ҙур, ҙур тигән көскә эйә. Ошо ваҡиға. ووقع كبير في نفوسهم. Һәм безнең йөрәктәргә ул ныҡ тәэсир итә. Ошо Рамазандың килеүе. لأنهم يتشوفون مجيئه ويتطلعون إلى قدومه. Ни өсөн? Сөнки мусулмандар ул айдың килеүен һағынып көтәләр. Һәм килеп етәсәген улар ҡарап ҡына торалар. ويتباشرون عند دنوه. Һәм ошо Рамазан айы якынлашыу менән улар бер-береһенә ятәбәшәрун, ягъни һөйөнсө һөйләйҙәр. Мусулмандар, мана бер аҙна ҡалды, 3 көн ҡалды, ҡәрҙәштәр, тип бер-береһен шатландырып торалар инде. ويفرحون به إذا دخل فرحا عظيما لما يعلمونه عن هذا الموسم العظيم. Һәм әгәр ул килеп инһә, Рамазан айы ҙур, бөйөк шатлыҡ менән шатланалар. Сөнки был айдың нитиклем бөйөк булғанын мусулмандар белә. Артабан. والخصائص الجليلة التي تميز بها هذا الشهر. Һәм был айдың ниндидер үҙенсәлектәрен, ҡиммәтле үҙенсәлектәрен беләләр бит инде мусулмандар. Шуның өсөн шатланалар. وَاخْتُصَّ بها من بين سائر الشهور. Һәм был айға икенсе айҙарға ҡарағанда күп өҫтөнлөктәр бирелгән. Ухтусса, ягъни ниндидер махсус хусусият бар был айдың. Тиелә. Хәҙер бер битте уҡып бөтһәк, тамам. وَمَنْ أَكْرَمَهُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ وَفَسَحَ في أجله. Кемгә Аллаһ Тәәлә шундай ниғмәт әйләгән, уның әжәлен арттырған, ягъни яшәп итергә ваҡыт биргән. وَمَدَّ فِي عُمُرِهِ, уның ғүмеренә ваҡыт өҫтәгән. لِيَصِلَ وَلِيَبْلُغَ هَذَا الشَّهْرَ الْكَرِيمَ. Һәм ул кеше ошо айға тиклем килеп иткән, һәм килеп кергән ул ошо айға. فَهَذِهِ مِنَّةٌ عَظِيمَةٌ. Был бөйөк олуғ ниғмәт, ҡәрҙәштәр. على العبد ليشارك أهل الإسلام في قطف جني هذا الموسم العظيم. Был ҡолға, ягъни мусулманға
бөек ниғмәт һәм ул ислам әһеле менән бергә кушыла ошо айдың җимештәрен йыюда диелгән. Ошулай. Икенче дәресебез тамам. Артабан 6-нчы биттән дәвам иттербез. Ассаламу алейкум.